Афина мәктәпләре һәм гимназияләре темасының практик өлешенә күчәбез. Беренче бирем. Таблицадағы буш урыннарны тутырыгыз. Аңлатмалар сезгә тәкъдим иткән терминнарны язарга кирәк. Педагог баланы озатып йөрүче. Стиль сөяктән яки металдан ясалган язу таякчыгы. Палестра Афинада гимнастика мәктәбе. Икенче бирем. Текстагы хаталарны табыгыз һәм языгыз. Дөрес җавап. Афинада мәктәпкә малайлар 7 яшьтән барганнар. Уку түләүле булган. Дәресләрне укытучылар укытканнар. Мәктәптә уку музыка фәннәре кергән. Палестрада малайлар гимнастикага өйрәнгәннәр. Гимназияләрдә төрле галимнәрнең чыгышларын тыңлаганнар. Өченче бирем. Сезгә тәкъдим ителгән таблицада мәктәпнең тибы күрсәтелгән. Укучыларның яше, нәрсәгә өйрәнүләре турында бүлеп язарга кирәк. Җаваплар. Мәктәп. Укучыларның яше 7 яшьтән 12 яшькәчә. Укырга, язарга, санарга, рәсем ясарга өйрәнгәннәр. Палестрада укучыларның яше 13 яшьтән 16 яшькә кадәр. Гимнастика, көрәш, сикерү, сөңгү һәм тәлинкә ыргыту белән шөгыльләнгәннәр. Гимназиядә уку яше 16 яшьтән 18 яшькә кадәр. Матур сөйләргә, җыелышларда чыгыш ясарга, фәнни белемнәргә өйрәнгәннәр. Дүртенче бирем. Өлешләрдән акыл иясе Аристотельнең фикерләрен җыегыз. Дөрес җавап. Кылларның бер ишләре җанлы, икенчеләре җансыз. Дус ул бер җан, ике тәндә яши торган. Кыл җанлы һәм барлык кораллар арасында да иң камиле. Укучылар, безнең шуның белән бүгенге дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.